Ehmin şeplere, tatar yaşlara, alga varabız, birge biz buldurabız. Ehmin şeplere, tatar yaşlara, alga varabız, birge biz buldurabız. Benim birincisi ул сәяхәт итү. Берәү куяп Парижга манда, ну, илләр күрергә, шәһәрләр күрергә. Минем аңа сәхнәгә чыгу. Вау. Мин беренче йолдыз белән күрешү. Туктап, безгә тапшыру башларга вакыт. Шул элек. Әле башлыгы. Сәлам дуслар, без ислам белән нәрсәләр санап утырабыз икән дип аптырамагыз. Без теләкләр картасы эшлибез. Әйе, ул инде һәр кешенең өендә бар диярлек, һәм аның ничек төзеләсен һәр кеше дә белә. Ә менә мин бүген исламга өйрәтергә булдым. Чөнки аның төп шарты бу хыяларны чынга ашыруның ул визуализацияләү. Туктале, менә бу әйбергә ышанмасаң, димәк бу әйбер чынга ашмаячак. Әйе, моңа ышанырга кирәк, һәм аны менә фотографиядә яки видеода күрергә кирәк. Бу хыял чынга ашкач нинди буласын. Һәм бүгенге тапшыруда без шуларга өйрәнәчәкбез. Һәм менә сезне бүген нәрсәләр көтә. Афәрин, алкышлар әйдәгез аңа. Олайсам, сезгә бу шәһәр белән якынрак танышырга кирәк. Һәр вакытта да уйланасың, борчыласың инде. Матур итеп үсә генә башлады. Аның киләчәге әле күрерсез әле. Бәлки клоуннар? Сезнең белән Зөлфия һәм Ислам. Без башлыйбыз. Зөлфия, синең хыялың ул да булса сәяхәт итү, шулай бит? Иң беренче, иң мөһим. Ә менә хыялың чынга ашсын өчен миңа калса нәрсә дә булса эшләргә кирәк. Алтын билет беркем дә кулыңа килеп тоттырмаячак. Әйе, мин моның белән килешәм һәм беләсеңме, сәяхәтләремне башлау өчен беренче шәһәрне нинди алырга булдым мин? Ул да булса, Яршалла. Туктале. Мин сәяхәт дип әйткәч, Төркия, Стамбул, мәсәлән, Филадельфия кебек шәһәрләр булган. Инде, нәрсәдән булса да башларга кирәк бит. Һәм Яршалла моңа бик туры килә. Без Төлия белән сиңа моны исбатлыйбыз. Избатлагыз. Һәм әйдә әле беренче эш итеп, анда күптән түгел булган кызыклы чараларның берсенә тукталыйк. Hey яшьләр, әрсезәрлән сезне Яршалла шәһәреннән сәламли. Без бүген сезнең белән чып-чын мөгъҗизага чумачакбыз. Ә ни өчен дисезме? Чөнки без бүген 4-нче Бөтенрәсәй ачык мөгъҗиза дип аталган Кым анимациясе фестивалендә. Тылсым фестивале Бөтенрәсәйдән килгән 56 яшь рәссамны үз эшенә җыйды. Сәләте яңа гына ачылучы яшь йолдызлар да монда зур җиңүләргә ия булды. Хәзер мин сезне дуслар бик зур бер артист белән таныштырам. Менә ул Даниэль. Сәлам, Даниэль. Привет. Син бүген җиңү яуладың. Да, выиграл. А в какой номинации? Номинация «Увлеченный сюжет». Хәзер без Даниэльгә нәрсә белән әйткәннәрен сезгә дә күрсәтәбез. Татар телен өйрәнәм ди Даниэль, шуны карап ди. Охо, лимонад. Это открытка, да? За открыткой. О! Вот, 1-2 кило бар монда. Ну как, ты рад? Да. Нәрсә язсаң менә бу төсле ком белән? Я буду рисовать со своим младшим братом чудеса, волшебство. Бүләкләү тантанасында жюри әгъзалары да үз осталыкларын күрсәтте. Нинди коллективсыз балалар? Инде Тифай. Давайте уж күрсәтегез үз бөтен кешегезне. Мощно. Тифаль. Бу шәйнекме? Ага, нәрсәне аңлата бу? The Fun Kids. The Fun Kids. Яра, мин английсканы өйрәнгәч сезгә аңлатырмын икән. Бәлки безгә берәр трюклар күрсәтерсез. Пирамида Хеопса. Әйдә, пирамида Хеопс, әйдә. Ильяс, миңа кара. Менә мин пирамида Хеопс. Кара, минем буйга җиткән. Кая 5-не бир әле? Шуна өстән. 5. Афәрин, алкышлар әйдәгез аңа. Алкышлар әйдәгез, аплодисменты.
Бүген бер кемдә бүлексез кайтмады дисәк тә була, чөнки номинациялар бик күп иде. Ә иң мөһименә, ягъни Гран-прига Оренбургтан Ирина Максимова лайык булды. Әлеге конкурста беренче тапкыр катнашасызмы һәм инде монда чөнче урынга лайык булдыгыз? Я участвовала в прошлых годах тоже в фестивале «Волшебство». Есть еще у нас в Оренбурге проводится фестиваль «Сиреневый дракон». Там я тоже 3-й раз. Беренче урын алу өчен нишләргә кирәк әле конкурста? Нинди критерийлар буенча сезгә бәя бирәләр? Ну, во-первых, то само, как ты рисуешь, то есть техника отработанная, музыка, потом артистизм, как ты работаешь со зрителем, чистота рисования, и также есть еще импровизация, когда ты придумываешь сюжет, то есть оригинальность. Без хәзер җиңүче белән безнең иң яраткан сүзләребезне язачакбыз. Начнем? Башлыйбыз. Мин дә бераз өйрәнеп карармын. Шулай итеп, дуслар, сезнең күз алдыгызда Мөгъҗиза фестивалендә чын мөгъҗиза барлыкка килде. Зөлфия Хасанова, Ильяс Хәйлин махсус яшьләр туталышы өчен. Менә күрсәң, Яршалы шәһәре үз эчендә күп мәсьәләтле кешеләрне җыган. Туктале, бу шәһәр аларны нәрсә белән шаккат торган соң? Шаккатырлык әйберләре бар, чөнки Яршалы ул бик кызыклы шәһәр һәм Татарча вакыт сәхифәсендә Талия сиңа моны күрсәтәчәк. Менә мәсәлән, аларда бик тәмле сосискалар бар. Ну, русча әйткәндә, колесо обозрения, бик матур парклар. Әйдә барысын да эзләп бетермик, алдагы сюжетта карыйк. Карап китик. Сәлам, сезнең белән Татарча уикенд сәхифәсе һәм мин Талия ышандырып әйтә алам. Минем белән сез тиз арада рәхәтләнеп ял итәргә өйрәнерсез. Һәм мин сезне бүген сәяхәткә чакырам. Яршалы дигәч, сезнең уегызга нәрсәләр килә? Ник булды дамни? Алайсам, сезгә бу шәһәр белән якынрак танышырга кирәк. Әйдәгез, үзем таныштырам. Яршалы Татарстан шәһәрләре арасында зурлыгы һәм әһәмияте буенча 2нче урында тора. Яршалы Каманың ире сәнгать үзәге төп тармаклар машина төзелеше, электр энергетикасы, төзелеш индустриясе, азык-төлек һәм эшкәртү сәнгате. Шәһәрдә уңайлы тормыш алып бару өчен барлык мөмкинлекләр дә тудырылган. Сәнгать гигантлары Чаллы халкын эш урыннары белән тәэмин итә. Яшьләр актив тормыш алып бара алсын өчен күңел ачу уку-укыту урыннары тудырылган. Яршалының визит карточкаларының берсе ул Илдар Ханов ясаган һәйкәлләр. Әлеге авангард стилендагы сәнгать объектлары бөтен шәһәр буйлап таралган. 1975 елда Яршалыда Илдар Хановның беренче скульптурасы Бөек җиңүнең 30 еллыгына багышланган Родина Мать исемле 40 метрлы сәнгать объекты ачыла. Шулай ук әлеге автор һәйкәлләре энтузиастлар бульварының төп үзенчәлеге булып тора. Ә үзегезне чын Чаллы кешесе итеп хис итәсегез килсә, һичшиксез менә мондый сосискалар ашап карагыз. Пластмасс стакандагы чәй һәм әлеге кабартманы һәр Чаллы кешесе кичкенәдән үк белә. Һәрбер шәһәрдә дә була торган истәлекле урыннарның берсе ул Җиңү паркы. Ләкин Яршалы Җиңү паркының үзенчәлеге бар. Ул Россиянең иң матур паркларының исемлегенә кергән. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ой, монда балалар. Ой. Оп! Менә мин дә шуп карарга булдым, әле яш җитсә дә кышның әле китәсе килми. Әйдәгез, тагын төшәбез. Шулай ук биредә матур гына аттракционнар паркы эшләп килә. Ләкин кыш көне көндез монда килүнең мәгънәсе юк. Шулай да без үзебезгә кызыклы әйбер таптык. Койсы гына шәһәргә килсәгез дә аңа биеклектән карарга кирәк. Ә инде төнге шәһәр аеруча матур. Менә
біз де үзебезнең кичкенә генә сәяхәтебезне романтик мөхит, биеклек һәм шаулы матурлыгы белән бергә тәмамларга булдык. Yok, biyik. Bulmay. Tuhtali, mene xıyalını mene şula qul bilen tutup bulmay anlaysın mı? Аңа шанырга керек, тырышырга керек, шунсыз булмый. Менә ничек уйлыйсың, минем бит хыялым менә Джонни Депп белән күрешү әле. Юк. Килеп чыгармы икән? Теләгең булса, мин сине бер йолдыз белән таныштыра алам. Джонни Депп мисал? Менә безнең Илһам Булаев дигән сәхифәбез бар. Анда яшь буын менә шундай яңа талантлар кунакка килә. Шуларның берсе белән сине белән таныштыра алам. Берәр егет юк микән батланы берәр. Бар инде. Менә дигән. Глаз ашалтырат. Иде, шул турды. Ул Башкортстан егете. Теш табибы һөнәре аның өчен һич кенә дә чит түгел. Ул җырлар иҗат итә, җырлый һәм сәхнә аның яшәү мәгънәсе. Бу сүзләр барысы да бүгенге кунагым турында. Аның кем икәнен сез хәзер белерсез. Айдар Ракипов. Ул 5 яшеннән бирле җырлый. Уфа сәнгать училищесын һәм Казан мәдәният һәм сәнгать университетын тәмамлаган. Ил күләм һәм Россия конкурслары лауреаты. 30-га якын җыры бар. Зур сәхнәгә чыккан вакытта нинди дә булса борчылу бармы синдә, әллә инде оныттыңмы андый борчылуларны? Юк инде ул һәрбер вакытта тамашачы янына чыкканда, сәхнәгә чыкканда һәр вакытта да уйланасың, борчыласың инде. Барысы да яхшы булсын өчен җырларның сүзләрен онытмасам ярар иде дип, биючеләр белән бер рәттән биисәм ярар иде дип борчыласың әлбәттә. Әгәр мәсәлән менә җырчы булмаган булсаң, нинди һөнәрне сайлар идең син? Нәрсә якынрак сиңа? Җырдан тыш әллә инде мин инде әнием өлкән шәфкать ташы, шуңа күрә инде бәлки теге кечкенәдән мин инде мәктәптән соң әни кырына бара идем дә теге шушы тешнең бит инде була приборлары, аның белән уйнап утыра идем, шундый хәтердә бәлки зубной врач булыр иде. Син бит әле сәхнәдә җырлаудан кала бик әйбәт итеп кенә биисең дә. Махсус дәресләр аласың син, кыенмы? Биергә дә, җырларга да бер үк вакытта теге тун кысылмыймы? Сәхнәгә чыгыр алдыннан инде минем инде биючеләрем өйрәтә, һәрбер концерт узгач инде менә шушыны дөрес эшләмәдең дип калып, инде без аны репетировать итәбез. Тагын әйтәс килә, мин кечкенә вакытта инде бию түгәрәгенә йөргән идем, әз генә булса да, шуңа бераз булса да бию белән якын. Айдар, мин синең өчен бер бирем әзерләдем. Ул да булса, синең популяр булган җырларыңны бераз гына артын алга, астын өскә китердем дә, һәм килеп чыкты шундый бер трек. Бер генә түгел, берничә трек, һәм син белергә тиеш кайсы җырың икән ул синең. Килеп чыгармы икән? Әйдәгез. Anladım. Җыр икән бу? Ялгышмасам, акшымыр тисе. Әйе, бу акшым дисә бик дөрес. Киттек алга таба барабыз. Син аны җырлаганда ялгышмасам, шундый кызыл киемдә син биюшләрең. Үзең дә кызылдан бу хәтерләмим генә мин. Менә шулай тикшерәбез җырчыларны. Шымыртлар исләремә төшә. Кушымтасы. Ну, шымыртлар. Исем шортлар мы? Карлыган. Вот! Дөрес, әйе, карлыган бик кыен җыр булды бу. Һәм инде соңгы җыр. Ихтибар белән тыңлап кара әле. Бәхетемне килә табасың. Шундук вә бу җырны шундук белеп алды. Әллә бу җырның аерым тарихы бармы? Һәрбер җырның үз тарихы, инде искә алган булсаң, минем инде күп җырлар бәхет турында, шатлык турында, мәхәббәт турында, шушы матур тормышта матур бәхетне бәлки изимдер. Шуңа күрә җырларым да шул мәхәббәт турында. Кызлар, ишетәсезме? Бәхетен эзли Айдар шуңа күрә. Мондый мөмкинлекне бит инде кулдан ычкылырга түгел. Айдар чыннан да бик уңган һәм тырыш егет булып чыкты. Ышанмасагыз, менә үзегез карагыз.
Кызлар әйтеп торам бит, мин сезгә менә дигән егет. Айдар, мин сиңа уңышлар теләп калам киләчәктә. Бик зур рәхмәт шундый әңгәмә өчен. Киләчәгең якты булсын, концертларыңа яратып йөрсеннәр. Һәм сезгә дә шулай ук яшьләр матур, заманча музыка тыңлап яшәгез дигән теләктә. Сезнең белән саубуллашабыз. Пока-пока. Bilsem Noyla aytdi. Oşunu kichkina deymi? Shunday yumshoq bo'lib, buji bilan. Ne bizning ovulda da bor ishlar. Shunaqmi? Endi buzovlar. Islom nega buzovlar edi? Noylani qo'ya borgan unutdingmi le? Sirka tugulmasa o? Әйе, ләкин ул анда тамаша карарга түгел, циркның яңа артистлары белән танышты. Әйдә карыйк шуны. Eydi. Selam yaşlar, to'xtalishi Qozon sirkida. Nechuk o'ylaysiz do'stlar? Qozon sirkida kim tub giroymikan? Balki klounlar? Yo'q. Belki akrobatlar? Yo'q. Akrobatlar da tugul do'stlar. Mening uchun eng tub giroylar sirkda ul jandiklar ham hayvonlar. Qozon sirkida Belekey tigrlar barlıqqa keldi. Әйдәгез алар белән танышып китәбез. Ильяс, әйдә. Хәзер без бу юлбарысларының дрессировщигы белән танышып китәбез һәм ул безнең бу зур вакыйганың нечкәлекләрен сөйләшәк. Исәнмесез? Сезнең шундый зур вакыйга булды. Сез нинди хис кичерешләрегезне кичерәсез? Конечно, я переживаю безумную радость, счастье. Ну, дети — это всегда цветы жизни. Как минимум, просто представьте, что в мире на 4 тигра стало больше. Это уже чудо. Алар әле шундый кечкенә нәрсә ашыйлар алар. А сейчас они питаются материнским молоком. У матери есть все питательные вещества. Чем больше они будут питаться, тем лучше, конечно же, для них. И будет окрепнет иммунитет. А с 2 месяцев они будут переходить уже на дополнительное питание. Кашан инде безнең Магда зур манежга чыгачак? Я думаю, как минимум через неделю-2. Но, опять же, тут не могу ответить точно, потому что нужно смотреть по ее состоянию, по ее настроению. Уже будем отталкиваться от ее физического и психологического состояния. Магда үзе дә Казанда туган иде. Һәм 7 ел ул төрле шәһәрләрдә сәяхәт итте. 7 елдан соң кайтып, ул шундый үзенең бәбиләре монда тудырды. Ул бит шундый зур муҗиза. Карагыз аңа. Юлбарыс балаларына нибары 3 көн генә, хәтта күзләре дә ачылмаган әле. Алар дөньяны 2 атнадан соң гына күрәчәк. Бүтән юлбарыслар да үз балалары артыннан карамый һәм имезми, ә Магда шын әни. Ә бу инде кырыс әтиләре. Әтиләре бер кайчан да урында утырмый. Һәр вакыт хәрәкәттә шын ират. Валера балалары өчен борчылып тора. Гади тормышта без юлбарысларны очыра алмыйбыз сыртка килмәсәк. Шуңа күрә аларның якын туганнары, мәшиләре бар. Шулар белән канәгатьләнсәк тә була. Ислам, ник булай күңелсез уйнап утырасың? Беләсең, менә кахва ясап, мәгънәле фильмнар карыйс килә. Ой, ә безнең бит бүген темабыз ул хыяллар һәм аларның чынга ашуы. Мин сиңа шуның турында фильмнар әзерләдем. Әйдә карыйбыз. Әйдә карыйбыз. Менә беренчесе, күптән түгел чыккан «Марафон желаний» дигән фильм. Менә ул шундый актерлар уйнаганда.
Минем иң яратканым Марина Нагарова. Мына Аглая Тарасова. Менә төп героиняны башкара Аглая Тарасова. Марафон желаний ни өчен шулай атала? Син ишеткән барма? Елена Блиновская турында. Әлбәттә. Ул безнең Россиядә иң танылган марафон желанийны барлыкка китерүче, ягъни теләкләр марафоны. Кеше моңа ышана, тегесе монсы. Без сезгә инде фильмның сюжетын сөйләп торбыз, чөнки аннары кызык булмый карарга. Ләкин шундый менә язгы, моңсу көннәрдә сез фильмнарны караганда, сез үзегезнең хыялларны ничек чынга ашырасын аңлаячаксыз. Әйдә алга таба. Син инде фильмнар беләсең. Беләсең, менә мин соңгы караган фильм, мин бер 10 еллык фильм карадым, мин соңгы тапкыр дәсең әйткәндә. Актуаль. Погоня за счастьем дип атала. Анда Уилл Смит уйный һәм аның малае. Беләсең, фильмда нинди генә авырлыклар булмый, ул егет, ул кешенең аның яшәргә җире булмый, мәсәлән, әйме. Анда аларның яши торган бүлмәләренә акча түләргә акчалары булмый. Ләкин аның анда авырлыклар күп була инде ул фильмда, ләкин азакта ул үзенең хыялын чынга ашырачак. Бик менә дигән фильм. Әйе, безнең темага бик яхшы туры килә. Һәм инде менә Россиядә төшерелгән иң яраткан фильмнарның берсе, ул беләсеңме, Легенда номер 17. Бу инде шәп егетләр, ләкин кызлар да йылы-йылы карый әлеге фильмны. Төп рольдә Козловский уйный алышмаса. Әйе, бик дөрес. Менә аның фотографиясе. Беләсеңме, шу фильмны ни өчен әлеге исемлеккә кертергә булдым мин. Бу фильм башкаларыннан бик тә аерыла, чөнки монда чынлыкта да ничек итеп үзеңнең хыялыңны тормышка ашырга, ничек итеп максатыңа ирешергә икән. Һәм әлбәттә, тик кенә утырып булмый, эшләргә кирәк, тырышырга кирәк, һәм әлбәттә ышанырга кирәк үзеңнең хыялыңа. Хыялың ашуына ышанырга кирәк. Ул бит инде Россия җыелма командасына эләгергә тели һәм азакта килеп чыга. Һәм алар Канадага каршы уенны хәтта җиңәләр. Һәм ул анда травмалы. Әйе, ләкин инде үзенең хыялын чынга ашыра. Беләсеңме, миңа калса бу чыннан да бик зур җиңү дип әйтсәк тә була. Әйе, килешәм. Менә дуслар, хыялларның чынга ашканын исбатлый торган фильмнар шулар булды. Сезгә дә аларны карарга тәкъдим итәбез, безнең тапшырыгыбыз дәвам итә. Әлеге секундтан сез Шаян ТВ каналында түгел, Шаян блогта. Нәрсә әйткәнемне аңламыйсызмы? Алайсам үзегез карагыз. Бүген Шаян ТВ телевизион блогерлары Татарстан журналистлары берлегендә Яңа гасыр телерадио компаниясе генераль директоры Әминов Илшат Юнус улы белән очрашуга җыелды. Блогинг һәм журналистика бүген төп тема. Яшь блогерлар YouTube, TikTok кебек социаль челтәрләр, хейтер һәм кибербуллинг танылган блогерлар турында сорауларга җавап ишетте. Татар блогинг хәзер башлана һәм ул матур итеп үсә генә башлады. Аның киләчәге әле күрерсез әле. Менә шундый яшьләр үсеп безнең блогингны яңа үрләргә әле барып җитәчәкләр алар. Ишрашу вакытында YouTube каналында телевизион блогерлар әзерләгән влогларны карадылар һәм фикер алыштылар. Минемчә, монда очрашулар күбрәк булырга тиеш, чөнки без киләчәктә хәзер блогерлар, киләчәктә журналистлар булырга телибез, һәм безгә Илшат Юнусовичның сүзләре, киңәшләре бик кирәк. Чөнки ул инде зур багаж белән безгә шушы дәрес бирә, һәм шундый дәресләр бик күп булырга тиеш минемчә. Шуннан да шулай зилә, тәэсирләр дигәннән минем, мәсәлән, тәэсирләрем бик яхшы калды. Синеке дә шулай дип уйлыйм. Әйе. Жанлы әңгәмәдән соң Татарстан журналистикасы тарихы музее буенча экскурсия үткәрелде. Бу очрашудан Шаян ТВның телевизион блогерлары журналистика буенча юнәлеш алды. Әлеге чара аларга киләчәктә дә һөнәр сайларга ярдәм итәчәк дип ышанып калабыз. Менә күңелләрне күтәрергә бер чәчәкме, бер нәрсә бирә торган кеше. Ярый, мә чәчәк. Ой, сон рәхмәт бик зур. Дуслар, беләсезме, менә калган кешеләрнең хыялларын тормышка ашырсагыз, сез икеләтә бәхетле буласыз. Аны да бәхетле итәсез, үзегезне дә бәхетле итәсез. Әйе, бик дөрес. Менә минем бер хыялым инде чынга ашты, сезгә дә үз хыялларыгызга ышаныгыз дип әйтер идем. Бүгенгә шулар иде.
Сезнең белән Ислам һәм Зөлфия. Киләсе очрашуларга кадәр. Хуш-хуш. Мин шәпләре татар